Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июль айының 4-се, дүшәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф, нәтиҗәле эш атнасы теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган шул турда алдагы минутта кыскача булыр. 1957 елның 4 июлендә Ил-18 пассажир очкычының беренче очышы була. 75 урынлы яки һавага 12 тонна коммерция йөге күтәрергә сәләтле самолет үз вакытында иң рентабельле санала. 1865 елның 4 июлендә Льюис Кэрролның «Алиса в стране чудес» китабы дөнья күрә. Шуңа да бүген бөтен дөньяда Алиса көнен билгеләп үтәләр. Бала күзлеге аша олылар дөньясына булган карашны чагылдырган китап бүгенгә кадәр иң популяр китапларның берсе. Бүген иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе – бәйрәмнәрдән ял итү көне. Бу тынлык белән ләззәтләнү, ял итү һәм халык төркемнәреннән ераграк тору. Кыскасы, үз-үзең белән генә калу өчен бик тә уңай көн. Коръән – мөселманнарның китапларының китабы. 14 гасыр элек иңдерелгән Коръәни Кәримдә барлык сорауларга да җавап табып була. Дини йолалар, хукук һәм әхлак нормалары, яшәү рәвеше һәм башка бик күп мәсьәләләрне үз эченә алган изге китап ул. Бер аятта игелек кылыгыз, Ходай Тәгалә игелек кылганнарны яратыр диелгән. Дин турында сөйләшүләрне дәвам итеп, халык язучысы Рабит Батулла бүгенге сәхифәсендә Коръән, игелеккә кагылышлы тирән фәлсәфи фикерен җиткерер. Ассаламу алейкум. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә без Коръән турында, дин турында сөйләшә башладык. Шул сөйләшүебезне әкренләп дәвам итәрбез. Коръәнне укый башлаганда, әйтгәндә мин мәсәлән беренче кат укыганда, дөресен генә әйткәндә күп нәрсәләрне аңламадым. Күп тапкырлар укый торгач, инде менә мин шуны аңладым. Кешеләрнең менә рухын аңладым. Галәмнәрнең торышын аңладым. Һәм бик күп аңламаган нәрсәләргә җавап таптым. Мәсәлән, кешенең рухы. Күңел күзең күрмәсә, маңгай күзең ботак тишеге дигән татар халык мәкале бар. Ягъни, ике маңгай күзе күрмәй икән, ихтибарсыз каласың икән, син инде күңел күзең күрмәй дигән сүз. Ул третий глаз дип атала урыста. Татарда күңел күзе. Күңел дигәнне дә аңлатуы кыен бит әле бит. Күңелне аный бит, йөрәк дип тә була, бәгыр дип тә була име. Кешенең бөтен гәүдәсе дип тә була име. Ә менә күңел күзе ул име. Әйтик, игътибарга якынрак күңел күзе, михербанга якынрак. Бик күп төрле төшенчәләрне үз эченә ала. Менә күңел күзе сукырлардан Аллам сакласын. Кеше билимедә булырга мөмкин кешенең име. Ләкин күңел күзе сукыр булса, ул зыян эшли. Ул профессордадыр, ул академиктадыр, ләкин аның кешеләргә булган мөнәсәбәте михербанлы түгел. Әйтик, менә име бер башлык начальник утыра име. Ул синең йомышыңны йомышлый ала, ләкин эшләптер йомышламый. Эшли ала, аның өчен бер сүз дә әйтмиләр, ләкин ниндидер михербансызлык аркасында ул кеше күңелсезләнеп чыгып китә, аның йомышын йомышламадылар. Күңел күзе күргән кеше бу кешенең хәленә керә. Аның йомышын йомышларга тырыша, булдыра алмаса да юатып чыгарып җибәрә, киләчәктә эшләү өмете белән име. Күңел күзең сукыр булмасын өчен ата-ана тәрбиясе кирәк, дини тәрбия кирәк, михербанлы булу кирәк, гамәлләреңнең игелекле булуы кирәк. Без качанда бу тыйбыз игелекле сүзе белән изгелекле дип сөйләшәбез.
изге булса, ул име святой була име. Игелекле булса, име добрый була. Кешеләргә ярдәм итүчән була. Менә мин сезгә барыгызга да күңел күзегезнең ачык булуын телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шуннан да бик матур теләкләр, без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Яхшылык эшләргә ашыгыз дип инде безне Коръән хәдисе. Һәр кеше белән гүзәл тереклек итәргә, һәр кемгә мәрхәмәтле булырга, һәр нәрсәнең гүзәл тарафын алга алырга дип язып калдырган Риза Фәхретдин. Республикабыз Диния нәзарәтенең Зәкәт хәйрия фондының һәр эше, һәр гамәленнән игелек агыла. Меңләгән кешеләргә ярдәм кулы сузган фондның эшчәнлеге, яңа проектлар, шулай ук тиздән узасы Корбан бәйрәме турында без студиябызның кунагы, Зәкәт хәйрия фонды белгече Динар Зиядинов белән әңгәмә кырырбыз. Динар әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Күптән түгел генә Татнефть оешмасы уздырган хәйрия бәйгесендә Зәкәт фондының проекты, аның исеме Уңган куллар игелекле йөрәк, җиңүче дип табылган. Менә сез ничек уйлыйсыз, ни өчен жюри әгъзалары нәкъ сезнең проектка өстенлек биргәннәр икән? Бу сорауга җавап бирер өчен ул проект турында бераз гына сөйләп китәсе булыр инде. Чөнки бераз ачыклык кертсәң, ул шундый аңлашыла. Бездә безнең фондта инде дәресләр уза. Ул дәрескә төрле авыру балалар килә индеме, авыру да, сәламәт балалар да, мохтаҗ гаиләләрдән киләләр. Ләкин менә без беләбез, әгәр дә гаиләдә авыру бала бар икән, инде бер гаилә әгъзасы әтисе мәсәлән эшләсә, әнисе бер кайда чыгып китә алмый, һәм инде бала белән дә төрле җирләргә бару ул җиңел түгел. Чөнки мәсәлән ДЦП диагнозымы, башка диагнозлармы ул бит четерекле. Менә безнең дәрескә килеп инде алар инде әнисе үз шөгыль белән мәсәлән тегү остасын үзләштерсә, инде баласы инде шул дәресләрдә безнең инде мәсәлән берәр һөнәргә өйрәнә, мәсәлән пешекче һөнәренә өйрәнә, һәм инде шушы әле шуның белән тәмамланмый, ул шуңа өйрәнгәч, шушы алар пешергән әйберләрне без инде сукбайларга, менә паркка алып чыгып инде сукбайларга нәрсәң ашатабыз, шушы әйберләрне менә шулай иттереп инде бу берсенә берсе бәйле, һәм инде ничә әйтик, шундый проект инде үзенчәлекле. Шуңа күрә бәлки биргәннәрдер. Шуннан да проектларыгыз бик күп, менә бу азык-төлек җыелмалары тарату дисең инде кайнар, менә бу бушлай ашату, кайнар ризыклар белән дисезме, мөмкинлекләре чикләнәргә ярдәм итү. Менә шулай да үз максатына менә кайсы проект ирешеп, башка мохтаҗлык булмасын иде дисәгез, менә кайсы проектны әйтеп китер идегез? Тормышка ашып, менә тулысынча шатлык белән аны явып куйыр идегез. Кайсы проектны атап китер идегез? Әлбәттә, ничек әйтик, һәр проект инде ул кешенең ихтыяҗыннан чыгып уйланылган име. Алай да инде теге ничек әйтик, сәламәтлек мөһимрәк дип алсак яхшырак инде, чөнки фәкыйрьлек булырга мөмкин ул, әмма сәламәтлек тә булмаса, ул тагын да начаррак, тагын да кешегә авыррак. Шуңа күрә без инде әгәр дә шундый нәрсән чыкса, әгәр дә авыру кешеләр булмасын дип теләр идек. Авыру балалар булмасын иде дип теләр идек. Аларга башка сбор ачылмаса, без бик шат булыр идек. Динар әфәнде, шуны да әйтергә кирәк, хәйрия фондына ярдәмгә мохтаҗлар гына түгел, шулай ук ярдәм күрсәтергә теләүчеләр дә мөрәҗәгать итә алалар. Әлбәттә, безнең инде Зәкәт хәйрия фондына төрле ысуллар белән ярдәм итәргә мөмкин. Мәсәлән, беренче иң гади ысул ул безнең сайтыбыз аша www.zakatrt.com сайты. Шушы сайтка керәбез дә, анда бөтен нәрсә дә язылган, барысы да аңлашылган, анда ничек ярдәм итәргә барысы да гади аңлатыла инде. Әгәр дә кеше инде алай авырсынса, бөтен кешеләр дә бит инде интернет булмаска мөмкин, олы кешеләр дә булырга мөмкин. Икенче ысул да булса SMS белән 7715 номерына Зәкәт сүзен язып, бушара калдырып, һәм инде кешеләр сумманы язып, инде кеше шушы 7715 кыска номерына SMS юлласа, шулай ук инде безгә ул барып ирешә, шушы авыру балаларга ирешәчәк инде.
Үшінші ең гади ысул ул да булса безгә шалтыратып белеп була инде. 225 33 22 телефон аша шалтыратып барсында белешеп була, без инде барсында өйрәтәбез. Бер кешендә кире какмыйсыз, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Башка хәйрия фондлар белән элемтәдә торасызмы? Бер-берегезгә ничектер ярдәм күрсәтәсезме? Әлбәттә, менә кай вакыт булырга мөмкин, мәсәлән, башка берәрсендә, мәсәлән, шират зурыймы, ул очракта инде ул мохтаҗ кеше безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Яисә киресенчә бездә, мәсәлән, кеше озак агарда шират булса, башка фондка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу инде үзара шулай ул мохтаҗ кеше инде кире какмыйсың. Ул фондта да, бу фондта да бар шул мохтаҗ кеше, без инде ярдәм итәргә тырышабыз. Мөселман кардәшләргә мөрәҗәгать итәмез сезгә, яисә инде башка дин вәкилләре дә киләләрме? Бездә беләсез, айырма юк. Айырма юк, чөнки мохтаҗ кешенең бит аның ничек әйтик, карамыйсың, син христианмы, син мөселманмы, син башка дин әһлеме, яисә гомумән дин тотасыңмы юкмы дип сорап тормыйбыз. Ләкин без закат хәйрия фонды буларак, без инде белешергә тиеш кайсы вакытлар, мәсәлән, без бит кешегә әгәр закат акчасына булышсак, ул закат акчасы бит мөселманнарга гына бирелергә мөмкин. Динimiz шәригатебез кануннары шулай. Шуңа күрә без инде закат акчасын инде мөселманнарга гына, ә менә башкаларын, мәсәлән, әгәр садака буларак, яисә башка ярдәм булса инде, без инде аларны әлбәттә барлык кешеләргә дә ярдәм итәбез алар. Динар әфәнде, тиздән мөселманнарның зур бәйрәме, Корбан бәйрәмен билгеләп үтәргә җыенабыз. Быелгы Корбанның үзенчәлеге нинди, башка еллардан айырмалы буларак? Быелгы Корбанның үзенчәлеге нинди дип әйтсәк инде, Әллә үзгәрешләр бармы, юкмы? Әллә ни үзгәрешләр дә юк дип әйтсәк тә була инде, ләкин аңа да карамастан һәр елны ул Корбан инде көтеп алына мөселманнар тарафыннан бигрәк тә, һәм инде бигрәк тә дип әйтим мохтаҗлар тарафыннан. Чөнки менә бик күп мохтаҗлар бар. Кем мәсәлән айына 2-3 айга гомумән ел дәверендә дә авызына ит капмаган мохтаҗлар бар. Менә алар инде бик сөенә менә шушы Корбан айларында, чөнки барлык кешеләр дә Корбан итләре чалып, аларны инде бер өлешен генә үзенә калган өлешләрен инде мохтаҗларга тарата. Безнең фондташа да шулай ук инде кеше әгәр дә Корбан чалса, шулай ук инде без аларны мохтаҗларга иштереп алабыз. Мәчетләргә дә китереп була шулай бит. Корбан тарату үзе бер шундый матур күренеш инде ул. Туганнарга, тумачаларга илткәндә шушы мәчетләр турында да онытмаска кирәк. Әлбәттә, ул мәчетләр, кайбер мәчетләрдә шулай ук Корбан чалына, һәм инде кайбер кешеләр эштән бер өлешен генә ала, калган өлешен таратыла. Кайбер күпчелек кеше инде менә безнең аша яисә инде үзләре шул мохтаҗ күршеләренә, башкаларга тарата инде шулай. Корбан чалырга мөмкинчелекләре булмаган кешеләр, менә алар бик тә борчылалар. Аларга нинди киңәш бирер идегез? Корбан чалырга мөмкинлеге булмаган кеше, әгәр дә мәсәлән Корбан көннәре җитте, ә синең мөмкинлегең юк, нисап күләмең юк, сиңа инде мөмкинлек юк икән, бер дә борчылырга кирәкми. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә синнән аның эшен сорамый, чөнки ничек бүген булмаса ул бераз вакыттан да була Корбанны бит аны именно шушы Корбан көннәрендә генә чалырга димәгән, аны бит башка вакытта да шулай ук чалып, шулай ук әҗер савабын алып була, шулай ук мохтаҗларга өләшеп була. Ләкин Корбан көннәрендә инде кемнең мөмкинлеге бар, алар инде менә шушы мөмкинлеге булмаган кешеләргә ярдәм итә. Ә менә бу тарату өлешен, шул ук мәчеткә тапшыру, туганнарга тарату өлеше ничек билгеләнә? Менә гадәттә ничек безнең бит инде Корбан чалынгач, әгәр дә сарык булса, аны 3 өлешкә бүләләр. Бер өлешен инде ул үзләре авыз итә алалар, калган 2 өлешен инде туганнары һәм мохтаҗларга өләшәләр инде. Менә шушы 2 өлешен инде, мәсәлән, безнең фондта шәхсән без инде менә шушы 2 өлешен алып калабыз да мохтаҗларга үзебез таратабыз, барышын да үзебез эшләп бирәбез. Кеше инде менә акчасын түләтә һәм инде үз өлешен алып китәргә теләге буенча алып китә ала инде. Калган өлешен без үзебез барысында эшләп бирәбез, кешегә мохтаҗ кешене дә эзләп бирергә кирәкми хәтта. Бала инде беренче чиратта мохтаҗларны үз туганнарың арасында эзләргә кирәк. Аннарсын күршеләрең арасында, аннарсын авылдашларың, аннарсын зурая шәһәрдәшләрең аша эзләп инде аларга ярдәм итәргә кирәк. Шулай ярдәм иткәндә инде һәрберебез бер-беребезгә ярдәм иткән булып чыга. Һәм инде бу туганлык җепләрен дә ныгыта, бердәмлекне дә арттыра, бу бик мөһим. Бер-ике сүз белән генә әйткәндә, менә мөселман кардәшләребезне котлап, шушы изге бәйрәмебез белән нинди теләкләр җиткерер идегез?
Инде Аллаһ Тәгалә безгә һәрвакыт менә шушы үзебез турында гына түгел, беренче чиратта, менә мохтаҗлар турында беренче чиратта уйлаган очракта, без аларны кайгырткан чиракта Аллаһ Тәгалә безне кайгырта, без үзебез дә шушы хәлгә төшмәячәкбез, Алла бирсә, һәм инде менә күңелдә мәрхәмәтлелек хисен югалтмаска омтылырга киңәш итәр идем, тырышыр идем, һәм инде киләсе шушы Корбан бәйрәмнәре белән котлар идем инде тәбрик итәр идем. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, изге эшләрегездә бары тик уңыш кына юлдаш булсын үзегезгә. Тапшыруыбызны Зөһрә Сәхәбиева башкаруында мөнәҗәт белән тәмамлыйбыз. Матур әһәннәр күңелләрегезгә нур иңдерсен иде. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам, игелек кылып, көнегезне файдалы эшләр башкарып, матур уй-фикерләр белән генә үткәрегез. Исән, имин булыгыз.